Зульфия, авиарежимға қойдың сенің телефоныңа? Авиарежимға қойдым. Олса мен бүтін Гүзелия қойдым. Бүтін кішіге айттым да, Гүзелия башлайбыз. Қызлар үлешмей. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті достар, неше қаларыңыз? Красоткалар. Бүгін білесіз ме, шундай теманы алабыз бит әле. Қатын қызның яшы хақында. Қатын қызның яшын сұрамайлар деп айталар еме. Біз қышқырып айтамыз халыққа. 30, 40, 50. Ең қызығы, мен әбетелі 40 тұлмаған, но мен өзімі шулай хис етем. Мен ұзған, менікі ұзған 31 меңа. Біз сені ешертеміз. Менікі де ұзған. Ол шындай қызық еме, менің әбей гіл орттырып айтайды, ешін, не ішіндір. Көп мұхаттың қызлар паспортларында хәтті кеметіп қоятырғандар бар бет. Сен Зульфия қойшан өзің ешін қабыл ете башладың? Мен орттырып айтам, әбейінгі. Әйме? Мен қазір йогаға еремейме, бірінші тапқыр бардым да, қорасам еш қызлар бүтін үстіде. Әмин олардан қолышмыша, ішлейм бетінде тырыша, прям олар көбік бүтін үстін ішлейм да, янарым етем. Нешек қышқырып айтырға көпмі мен аяш, көпмі бұларға аяш. Қой бір әулерін әйбәтірәктер ішлейм әлі бұларға қорағанда деп. Мен айтам, девочки, вообще-то мне 52. Деген, no. И вот это так приятно, қызлар. Әсенға неше шындықта? 70. Әсенға 52 тұлды саған. 52, а мен яш қызлар білен йогаға еремін. 20 яшлік, 30 яшлік қызлар. И олар қой бір нелеріне, как их называют эти йоганың? Асыны. Асынына. Ішлеп алмайлар менің кібік. И вот тут я уже чувствую, что я молодец. Екінші жолы 70 деген сен ала. Шоң көре. И анар білесің, менде бір бар қызлар. Типаж есть человека. Типаж. Театрда амплуа дебелер аны еме. Мене театрда бар амплуа инженю и травести. Ғымыр бойы кішкене еш қызларына, ойнайтырған малайларына, балаларына, шундай актрисалар болайымы. Мене оларға 50-60-та да, 70-та да олар орттан, вот как мене еш қызлар кебек. Олардың ешін беріп болмай, оларға еш беріп көпіне еш. Қой бір кішілерге шынында белгілеп болмай. Олардың шулай міне еш келіш, бәлкі шешілері оғара башларға мүмкін шулай бет, әмі олар тыштан қорағанда har vaqtda еш көп қолар. Ондай кішілерінде біз бек көп білеміз бет шындықта. Меніңше бүгінгі героинебіз турындадыр бұл Зульфия. Чөнки ул 40 меше хәзер әйтә, миңа 40 яшь дип әйтә, менә мин бит үземә шулай ияләштерәм. Аңа карап шок катасың, аңа 40 яшь, яшь кыз. Гомумән ул яшьне биреп булмый, шуңа күрә biz башлыйбыз. Эфирда Татар хатын-кызлары өчен беренче подкаст 30 40 50 30 Гүзәлия Хөснетдинова минем уң канатым, сул канатым минем Зульфия Валеева, халық артисты һәм Венера Аитова. Biz башлыйбыз. 30 40 50 Безнең дусларыбыз Смотри офтальмология клиникасы. Смотри клиникасы бүтән гаилә өчен заманча офтальмология үзәге. Биредә күзгә лазерлы коррекция, катаракта хирургиясе, балалар офтальмологиясе, күзлек һәм төнге линзалар сайлау кебек киң спектрлы офтальмология хезмәте күрсәтелә. Смотри клиникасында штатта 45ләп тәҗрибәле офтальмологлар инде 500 меңнән артык уңышлы операция ясаган. Һәр кемгә профессиональ һәм игътибарлы сакчыл караш. Смотри клиникасы сезнең күзләрегезнең сәламәтлеге турында кайгырта. Менә безнең кунагыбызда. Татарстанның атказанган артисты Сөмбел Билалова ничек рәхәт ишетүе. Татарстанның атказанган артисты, Татарстанның атказанган артисты, Татарстанның атказанган Гүзәлия син әйтәләр. Татарстанның атказанган артисты Сөмбел Билалова. Bu min. Allah'a şükür şundan da benim için zor şatlı kızlar hem Күзләр яна. Неше ай мен шушы статуста Руша рәхәт. Без синең өчен бик шатбыз, Сөмбел.
гомумән алганда тапшыру башлар алдынан без әзгә сөйләшеп булдык хатын-кызның яше хакында. Элек бит гомумән сөйләшү ничектер этикет буенча да ярамый бугай ул, име? Теге яшь сорау, әйтергә, ишарә ясарга син бераз гына хатын-кызны кимсетәсең кебек. Без монда ачыктан-ачык сөйләшә алабызмы? Сиңа 40 яшь дип. Алабыз. Һәм менә 40 бит инде миңа җәй көне тулды. Ияләшә башладың Аңа син. хәтле бер кашанда мин чынлап та менә кызлар әйтәм, бер кашанда яшемне киметеп әйтмәйдем. Һәр вакытта да менә 35, 36, 37, 38, 39 рәхәтләнеп әйтәдем, бер дә уйламыйча, әйе. Ә менә һәм 40 булгач та миндә аны теге бер дә ничектер уңайсызланырмын кебек түгел идем. Шул ук көнне миңа әллә ничек булып китте. Мин ул санны әйтә алмыйм. Менә үзем менә кешегә менә Әйтмә. әйтмә. Шуңа күрә мин ничек хәл иттем? Ничек? Әгәр дә инде кеше белә икән, белсен. Әгәр дә белмиләр икән, мин үзем әйтмим. Сиңа 20 яшь. Афишировать итмибез. Сөмбел, мин сине аңлыйм. Без бит бер яшьтәрәк. Менә миңа әле 40 тулмаган. Мин инде хәзер безнең подкастка ярты ел була бугай кызлар, име, һәм мин ярты ел инде 40, мин 40, миңа 40, мин үземә шушы гештальт диләрме, менә үземне әзерлим кебек. Чөнки ул белмим мин, ул урта яшь кризисымы, я булмаса элек әйтәләр 30 яшь тулгач менә 40-ка киттең дигәннәр, мин аптырап калдым. Әстә. 40 тулгач бер кешесе табылыр, бер кешесе мин беләм, андый кеше һәр вакытта була синең якын тирәңдә. 50-гә китәсез 40-тан. 50-гә китәсең. Ә 50 яшьтә әйтәләрме 60-ка китәсең дип? Анда Әйтәләр инде. Кызлар, хәзер бит тормыш үзгәрде. Хәзер яшьтә минемчә инде бүтән ни белән санала. Менә элек ул 40 яшьлек инде син әле Ул яшьтәге әби идең инде. Мин хәзер бит инде Аллага шөкер кешенең тормышы да озынайды. Шуңа күрә яшь бара, кыяфәт үзгәрми, ким дигәндә. Ну, Сөмбел, мин сине белгәннән бирле плюс-минус син шундый. Әйткәне бармы сезгә, име? Кәрим Тинчуринның, Камалларның язган пьесалар, име, 30-нчы елларда. Анда пьесаны ачасың и действующие лица язылган. 40 яшьлек карт. Элек ул вообще карт саналган 40 яшь. Минем әби әйтә, чыннан да 40 яшь җиткәч, яулык бәйләп, капка төбенә чыгып утыралар иде дип күз алдыгызга китерә аласызмы? Кая яулыгың? Минем менә истә әниемнең, име, менә иң беренче шундый ничектер иң образы менә аңа 36 яшь. Мин беренче класста әнигә 36 яшь. Һәм ул миңа олы кеше инде, менә мин әнине шушы яшьтән хәтерлим үзем. Хәзер бит инде 36 яшь бит инде яшь кыз булган бит 36 яшьтә. Безнең әни 38-дә тапты менә минем сестренканы, без 5 кыз. Шуны уйлап карасаң бит инде Яшь 38-дә таптым кызны, я. Ел барган сайын яшь барган сайын теге сен уйлыйсың. Элек мин уйлыйм 18 яшьлек кешеләр все уже карт кешеләр дип. Мен әйтәм, гафу итегез. Кайчан Әле бу яшь вакытта теге бер балача. 11 яшь булган микән инде, мен әйтәм 18 яшьлектәр все инде аннан соң тормыш бетә дип инде. Оказывается, монда бара. Гафу итегез, мен матур яшь егетләр кызлар. Кызлар миңа калса әлеге комплексларны безгә тагалар. Ул нидер традициядә бар, чөнки мин хәтерлим, миңа 18 тулгач, әби әйткәйде, 16-да, 17-дә кызның гүзәл чаклары дип. Мен әйтәм, әби 18-дә дә бит инде. Белмим, мин дә җырларда алай җырланмаган дигән иде, әби шул истә калган. 18 яшьтә шундый сүз әйттеләр. 18 яшь бит инде ул син әле бер генә. Мин уйлыйм, без әле хәзер дә менә Роза кебек, без ачыла гына башлыйбыз. Бәлки мин Антоновка дим үземне. Менә мин Роза түгел, мин теге соң өлгерә торган алма. Мин чыннан гына әйткәндә, әле менә яши башладым гына кебек. Менә бүгенге көндә мин чыннан да, әйе, минем үземнең нинди анда тәҗрибә, анда нәрсәдер эшләнелмәгән сынаулар, әйе. Әлбәттә, һәр кешенең кебек бик күп әйбер булды инде бу 40 ел эчендә, бит. Ләкин һаман да әле менә яши башлыйм кебек. Яши башлыйм. Әле барысы да, әйе, иң кызыгы, иң матуры әле алда кебек. Мин инде шуңа ышанам һәм шулай булыр. Бу нәрсәдән киләсең, бу синең теге ниндидер эшләр эшләнеп һәм җиңеллек күргәннән соңмы менә шундый фикергә килдең? Бәлки ул барыбер ниндидер канәгатьсезләнмәү белән дә бәйледер. Чөнки 40 яшь аеруча бит инде ул шундый яшь. Теге яшерен батырым түгел бит инде. Әйе, күп әйбер эшләнгән, ләкин күп әйбер эшләнелмәгән. Һәм алары да 40 яшькә бит булырга тиеш кебек. Ә миндә алар мәсәлән юк.
хәзер. Это называется кризис среднего возраста. Да, это оно, да? Это оно. Это оно. Потому что яшь а мен чакта белмейм. 40 яшькә хәтлиме, синең планнарың бик зур, алар күп, и алар алдадыр кебек, или син аларны обязательно башкарасың кебек име, ә 40 яшьтә син уртада басып торасың име, артка карыйсың моны эшләнгән, и алга карыйсың, и кажется, уже теге планлаштырылган әйберләрең уже булмас кебек. И как будто кайберәүләр точно булмас кебек уже син шуңа. И вот это начинается вот это вот то, что не сложилось, не случилось. Синдә булды ул да. Конечно, вообще өстемнән танк узган кебек булды кызлар. Соң мин университетка психологка кирдем укырга шул инженер өчен? Минем иртә белән уянасым килми иде кызлар. Ул шундый куркыныч әйбер ул. Аны берничә итеп булмый. Аны дәвалап та булмый. Үзеңне җыеп та булмый. Җыясы да килми үзеңне. Ул менә вот чынлап менә шундый Ул депрессия белән синең бергә булган. Мине бары тик эш кенә. Эш Эш кенә. Мин менә әгәр дә шундый менә күңел төшенкелеккә биреләсең икән, әгәр дә сиңа ул көнне бер кая да барырга кирәкми икән, все, син менә көне буе ятырга шулай. Әгәр дә хәзер бит инде менә шул. Үземә юбилей уйлап таптым мин. Аллага шөкер. Алла бирсә. Уйлап утырдым да әйтәм, бер миңа бәйрәм кирәк. Бер максат кирәк алга. Барырга кирәк. Нәтиҗә төгәлләргә, ничектер төгәлләп Юк, кызлар, уйлап таптым дигән ул шаярту гына, ул чыннан да шулай. Әле инде 20-дән дә артыграк та инде. Хәзер бит инде дөресен генә Иҗатка 20-дән артык ел, шулай 20-дән артык ел. Көчләремне җыям, шуны эшлим. Сольный концерт булачак синең алабыз. Нәтиҗә ясарга. Эш белән, бүгенге көндә эш белән яшим. Бүгенге көндә иҗат белән яшим. Менә 40 яшемә мин шуның белән килдем. Инде ябылмаган теге тартмачыклар. Шундый бер язучы бар, Джон Грей дигән, хәтерлисезме? Аның шундый популяр китабы бар. Женщины с Марса, мужчины с Марса, женщины с Венеры. Аның әле тагын бер китабы бар, как иметь то, что хочешь, и хотеть то, что имеешь дигән. Мин дә күптәннән укыган вакытта берәйбер шундый истә калган. Ул әйтә, шундый тартмачыклар була ди. Алар ябылмаса, барыбер син ул ничә дә булса да, 40-та булса да, әйтик, кайбер кешеләр бар. Алар, мәсәлән, 20 яшьтән үзләренә хаталар ясарга рөхсәт итмиләр. Менә алар гел менә әниләреннән куркалар, башкалардан куркалар. Алар шундый дөрес кенә яшиләр, мәсәлән, кемдер 20 яшьтә бер мәртәбә ичеп карый, анда агулана, белим тагын нәрсәдер ши. Менә бөтен теге какие әйберләрне эшләп карыйлар, име? Бөтен кеше дә без кеше. Кемдер тартып карый, кемдер белим убышып карый, кемдер яшәп карый, кемдер убышу бөтенләй куркыныч. Әстәгъфирулла. Һәм ул бөтен менә шушы тартмачыклар кешенең булырга тиеш икән. Менә ул яратып та карарга тиеш, ул бәлки ялгышып та карарга тиеш, ул бәлки аерылып та карарга тиеш. Менә шул тартмачыклар булырга тиеш. Ә кемнең алар юк? Аларның 40 яшьтә шул теге аны кузгалып китә. Аларны тутырырга кирәк икән кешенең күңелендә. Шуңа күрә кайбер кешеләр 40-та теге кызлар кебек анда үзләренә нәрсәләрдер рөхсәт итә башлады. Кемдер кыска киенә, кемдер нәрсә. Минем хаталар җитәрлек булды. Синең менә нинди сынаулар, нинди киштәләр ябылмаган? Ну, иң зурысы инде ул әлбәттә теге кияүгә чыгып карадым инде. Аллага шөкер. Аллага шөкер, барып кайттым. Бер кеше әйтә алмыйсың, Билалова 40 яшенә җитеп кияүгә чыкмады дип чыгып карадым. Юк, караганда түгел, син бит ничә ел яшәгәнсең? 6-7 ел. 6-7 ел. Бер цикл ул. Мин Мәскәүдә бит яшәдем инде ул вакытта. Шуның өчен генә Мәскәүгә киттем мин. Гомумән Мәскәүдә кайчандыр шулай яшәрмен дип бер дә уйламаган идем, чөнки гомумән теге 2006-да без укырга киткән идек Мәскәүгә. Бер ел шунда укыдык, яшәдек. Мин аннан киткәндә мин Мәскәүгә бер кайчан да бармыйм дип шундый уйлар белән, шундый яратмадым инде. Минем шәһәр түгел, шулай шундый уйлар белән киттем мин Мәскәүдән. 4 елда мин анда яшәргә килдем. Бер кайчан да булмый дип, булмады дип әйтмә. Бер кайчан да дип әйтмә, бер кайчан да. Сүз күфер килә дип әйтмә, шулай эшләмим дигән киресенчә була. Мин ул аерылу турында бик әллә ни күп сөйләдем дип әйтә алмыйм, ләкин теге бар бер кайбер интервьюларда да әйткәләдем инде. Ничек Хатын кызларга файдалы булсын, ниндидер киңәшләр бирсәң генә әйбәт. Безнең тапшыру хатын кызлар өчен күбрәк менә. Ни өчен бирелгән дип уйлыйсың сиңа ул? Менә шул ситуация. Тәҗрибә тупланды. Беләсезме, мин уйлыйм, барыбер
бер кешегә дә киңәш биреп булмыйдыр. Чөнки һәрбер ситуация ул үзенчә. Һәрбер аерылышу, һәрбер өйләнешү ул аның сценарийсы үзенеке. Минеке шулай булды, кемнекедер икенче була. Мин аны менә минеке шулай булды да сезнеке дә алай була дип әйтә алмыйм бит инде. Характерлар сезнең килешмәде. Ләкин мин нәрсә белән горурланам, без шул ирем белән барыбер матур итеп аерылыштык. Мин единственный нәрсә турында әйтәм, мин һәр вакытта да әйтәм, мин бик күп аерылышалар бит. Аерылышулар хәзер бик күп. Минем исем китә, менә талашып, анда сугышып, судлашып, әллә ничә бетәләр дидем. Ну, безнең вообще алай булмады. Без менә хәтта хәзер дә туган кем белән бер-беребезне котлый алабыз. Ул нәрсәдән соң менә мин беләм, әгәр дә инде бик кирәк булса, менә мин Мәскәүдә алай була, менә хит нәрсә булсын, әгәр дә мин аңа шалтыратсам, уны бер кашанда юк дип әйтмәячәк. Ну без аның белән әлбәттә аралашып яшәмибез, аның хәзер үз гаиләсе, мин аңа бәхет кенә телим. Һәм мин шуның белән горурланып әйтә алам. Менә шулай иттереп аерылыша алгач, ул чыннан да шәп тәҗрибә. Ну әлбәттә безнең теге балаларыбыз булмаганга да инде шулай булган. Ләкин әле балаларсыз да бик теге ямсыз аерылышалар. Мин һәр вакытта да ир белән түгел бит инде тормыш барганда Болай очрашып йөрисең. Дус булып яши, дуслар белән дә кай вакыт аерылышасың. Мин һәр вакытта да матур аерылышу өчен. Кешене рәнҗетмичә, начар сүзләр кычкырмыйча, әйтмичә, чөнки нәрсәгә нәрсәгә кирәк ул, бер кешегә дә кирәкме. Син үзең сайлагансың, син дус булгансың, мәсәлән. Бәлки вообще минем теге эгоизмдыр. Бәлки мин аны үзем уйлашу, үзем өчен шулай әйтәмдер, чөнки мин, әгәр дә мин бер кеше белән талашам икән, һәм әле үзем гаепле булмасам да, мин аның өчен борчылып йөрим. Шушы ситуация өчен минем үземә авыр. Мин хәтта менә үзем гаепле булмасам да, мин беренче килә алам. Ләкин мин ул ситуацияны төзәтәсем килә. Минем ул теге таш белән йөрисем килми. Аның өчен көчле булырга кирәк. Мин бара алам, беренче бара алам. Һәм мин сөйләшү өчен. Менә кашып, анда нәрсәдер көтеп, арттан нәрсәдер сөйләп, мин андай берне вообще яратмыйм. Һәм менә ирем белән дә, Аллага шөкер, без шулай итеп аерылыштык. Ниндидер аның хәтта начар ягында әйтә алмыйм, кызлар. Бик күп кеше. Син бик уникаль ханым булып чыгасың әле. Бик күп кеше әле аны тигеп аерылышкач, син белән ул бит инде әйбәт кеше, нәрсәгә сез аерылышасыз? Менә Һәм син нәрсә дисең, нәрсәгә аерылышабыз? Мин нәрсә өчен аерылышам? Теге мәхәббәт бар, хөрмәт итү дигән әйбер шулай бит, ир буларак. Һәм мин үзем шундый гаиләдә үстем, минем һәр вакытта да әти безнең лидер, баш, Патриархаль гаилә. Шундый чын татар гаиләсе, әти көне-төне эштә, акча эшли. Традицион гаилә, безнең өчен тырыша. Әни эшлисе килә икән, эшлисе килми икән, эшләми ул һәр вакытта да безнең белән. Мин шуны күреп үстем. Минем өчен бу шулай булырга тиеш. Ничек кенә минем ирем әйбәт булса да, менә әзрәк образ белән тәңгә килмәде менә шушыны. Ул уже йомшаграк булып чыкты. Аннары мин карадым аның гаиләсенә. Аның гаиләсендә дә шулай. Һәм алар өчен ул норма. Ул бит начар түгел. Мин аны үзем теге ризалашып чыктым, мине бит бер кеше дә көчләп аңа кияүгә бирмәде. Мин аны үзем сайладым, үзем чыктым һәм үзем аннары хәл иттем. Мин ул кешене бәхетле итә алмыйм. Чөнки ул да мине бәхетле итә алмый. Һәм нәрсәгә менә бер-беребезнең теге вакытны әрәм итәргә. Сезнең китаптагыча ничектер син менә сөйлисең, ул бит шул кадәр дөрес фикер. Кешеләр шул кадәр аска төшеп бетәләр, теге
ну әйтеп тә булмый, шуннан да үпкәләр була. Син вакытында әйбәт килеш, яхшы килеш. Әйе, аны бәлки біз анда тагын ничә ел сузылган булса, бәлки ул хәзер инде мин Ямсыз килеш тә булыр иде. характер үзгәрә бит инде. 40-ка җиткәч. Бәлки мин алай ук теге матур иттереп аерылыша алмас идек, белмим. Ну бу шуннан да яхшы сынау һәм син моны лайыклы итеп үткәнсең. Шун мәгънәсендә. Һәм мин үземә нинди аннары нәтиҗә алдым. Аннан соң мин аерылгач төгәл белдем, нинди кеше мин теләр идем. Һәм нинди кеше белән мин тора алмас идем. Сенің уже башында образ бар. Ну ансы да бик үк әйбәт түгел кызлар. Алай менә ничә ел бит инде хәзер шушы образга туры килерлек кеше юк. Бәлки ул хәзер безне карап утырадыр. Нинди кеше? Кая безнең камера кем? Әйдә без әйтик, нинди кешесең ул? Бәлки шуннан да карап утырадыр. Шунлыкта таныштыруда да Юк, Венера әйтте бит инде, ул нәрсә күреп үскән. Әтисе лидер, ул гаилә башлыгы, ул ниндер ышанычлы, аның артыннан ияреп барасы килеш. Менә кызлар, менә белмим, менә сез без сезнең бигәләне бер якын аралашмыйбыз. Без танышлар, без беләбез. Ләкин мин кай вакытта үземдә гаҗәпләнәм. Мин шундый төрле фикерләр ишетәм үзем турында. Менә кем мине беренче тапкыр мәсәлән күрә, әйеме? Кемдер өчен мин шундый ниндидер теге стерва. Хотя мин бер дә үзем алай дип уйламыйм. Кемдер мине шундый бик, шундый йомшак, шундый гына тәти генә дип белә инде бит. Мыштым гына үзеннең кенешли торган. Аннары мин үзем уйлыйм торам. Шунлыкта мин нинди? Шуннан мен төрле образлар менә тудырам һәм хәзер инде үземдә кай вакыт теге әйтә алмыйм. Минем уйлавымча, мин һәр вакытта да шын. Менә ул вакытта да мин шын, ниндидер әйе, мин була алам, теге ниндидер шундый көчле, каты сүзле. Әйтимме? Әйе, нинди. Беренчедән син хатын-кыз, икенчедән син артистка. И син нинди булсаң да, син гел шын. Сиңа төрлечә ярый. Шулай бит. Мин менә шулай дип әйтәчәкмен. Һәм тагын әле әйтергә кирәк, син бит татарча-русча алып барасың, җырлыйсың. Мырау Батырда төлкене мин аны танымадым, Зөлфия. Венера андары гына язды. Син булдыңмы ни? Искиткеч итеп буйный актриса да. Хыял Зөлфия. Инде мине барып карамадым. Минем шундый хыялым бар. Нишләп әле вакыты хәзер? Әйдәгез менә иң башына хәзер. Әзрәк иҗатка әйләнеп кайтсак. Иң беренче мин мәктәпне мин 6 медальгә мәктәпне укып бетердем. Һәм Венера. Коллега, Алтын медаль, кызыл дипломнар. Һәм әти минем һәр вакытта да теге көчле, шундый кеше бит инде. Ул теге Кем булып эшләде әти? әти минем гомер буе җитәкче булып эшләде. Ул шәһәр системасында, аңа менә быел 70 яшьлек юбилейны уздырдык әтигә, шәһәрдән менә медицина грамота бирделәр аңа. Мин шундый әти кызы, мин тоже шундый шын чиновник кызы мин. Казанда үстем бит инде мин. Һәм әлбәттә әтинең шундый алтын медальле кызының сәхнәдә җырлап йөрүен теләмәгән иде. Теләмәдеме? Юк, теләмәде. Ул гомумән мине анда җибәрәсе килмәде. Ул мине финансовый институтка кертәсе килгән иде. Кертә алмады. Мин хәтта экзаменны да бирдем. Бардым бирергә. Бирмәдем. Бирә алмадым. Чөнки мин мәктәптә әйбәт укыдым, ләкин анда бит экзамендә иде. Мәктәптән тыш, анда бит инде бүтән уже анда биремнәр. Анда мәктәптәге теге ниләр генә түгел. Албәттә теләк тә булмагандыр инде. Әлбәттә. Математиклар да шуңа әзерләнгән кешеләр дә шунда бара. Ул да монда килә тисе теләгәнгә генә булмый бит. Шуңа күрә мин анда керә алмадым һәм инде без әни белән бардык. Былай гына. Әле әйтик әйтмичә дә бардык былай. Бекчентаевка күренергә. Театр. Минем шул актриса, драма актрисасы буласы килде. Мин аңа күрендем, мин аңа ошадым, ул миңа әйтте Сөмбел. Менә мин быел минем җиңим ди. Быел җиңим ди. Син бер елга хәзер, теләгең булса берәҗә кереп тор. Аннары киләсе елга килерсең ди. Ул вакытта хәзер тегендә финансовыйга кермәдем бит инде мин.
Ул вакытта шул Мәдәният һәм сәнгать университеты дә ул вакытта Салават Закиевич ачты театральный институтта эстрада бүлеге. Иң беренче ачу, беренче ел җыялар. Шунда күренде, шунда киттем экзаменнар бирергә. Алдылар шунда, бюджетка, анда без 7-8 кеше генә булдык без. Анда инде матур аудитория, без белмим, булганыгыз бардыр инде анда. Мин анда укыдым. Ул аудитория, элемне анда теге яңа агач исегенә, яңа ул аудиторияга без кирип килдек. Ул вакытта 2000дә 2002 ел әти. Ну әти нәрсә дисен инде? Әти бит инде бар. Хәзер бик Юк, хәзер бер каяда кирмәсәм дә начар бит инде. В любом случае алтын медальле кызы. Алтын медаль хәзер бит бер елны югалта алмыйм. Шуңа күрә ул инде ризалашты. Мин шунда укырга кирдем. Һәм шуның белән бәйләнеп китте инде тормыш сәхнә белән. Уже беренче курста ук инде мин беренче җырларымны иҗат итә башладым. Иң беренче җырымны үзем яздым. Фараның студиясы минем өйнең янәшәсендә генә иде. Шул аларны табып, алар белән шул җырны яздырып, анда радиоларга биреп. Ну шуның белән әйләнде инде бу тормыш. Хәзер китте. Онытылды бу 2нче елга театрга кирүдергән уйлар онытылды. Калдым хәзер бу эстрадада. Ләкин мин бер елдан соң юридик факультетка барып кирдем заочныга. Әти өчен КГУның юридик факультеты. Күп кешеләрне безнең карап утыручылар арасында да бардыр. Әти өчен дигән дипломнар язалар. Кызлар, менә әйтәсем килә. Менә миңа ул вакытта 16 яшь иде. Мин мәктәпне укып бетергәндә, яме. Ну менә 16 яшьтә ничек инде син бөтен тормышыңны хәл итерлек Решение принимать ясарга тиеш. Барыбер дөрес әйбер түгел. Ярый менә хәзер, по-моему, хәзер 18 яшь буга инде мәктәпне бетергәндә, әзрәк буларак буга инде балалар, әйме. Барыбер әзрәк алар инде гомумән теге аларның хәзер балалар бүтән балалар безнең кебек түгел инде. Хәзердә анда кечкенәдән кешеләрне нитәләр буга сәләтенә карап, айра башлар безнең профильле. Юк иде безнең Без совет заманасының біз әлі тегенейіне итегіне әлек ташлай біп. Переходный период біздің сондай. Үзгәртіп құру шыры балалары. Как раз бір елдан соң. Шаңқыр мен әлігі міне сөмбіл болса, мен юридик факультетқа әлбәтті оқырға кірмәс едім. Ну хотя бы мәтем, ну неше бен мәтем, мен хоть журналистикаға кірге болған бет енді. Инглиз тіліне мәселе, мен тілер яратам. Ну, шулай насип болғанда енді қызар. Сен оқып бітірдің ме? Оқып бітірдім. Әлбәтте енді сұрысы бар ма мұны? 6 ел Мен шекленмәдім бә қызлар. 6 ел менің қызыл түгіл енді ансында зәңгер. Алтын медальлі кіші мен әйтем башлаған екен, ол кішексіз ақылы іштерге тиеш. Ғыммен менің үшін шундай менің характерім бір яғы енді. Әлбәтте мен башлайым екен, меңа бітірге кек. Причем бұлайға түгіл. Әйбәт иттереп. Әйбәтләп иттереп. Мин нинди генә эшкә тотынсам да, мин, конечно, перфекционист. Мин тегәлемне соңгы елларда шулай ук иҗатта менә ул чагыла инде. Кешегә делегировать итәргә итә белмим, куркам. Мен все үзем. Бит менә ул да дөрес түгел менә. Миңа теге кешегә аңлатканчы менә үзең эшләргә җиңелрәк кебек. Эй кызлар. Кайчан? Июньдә? Мин июльдә. Иң мөһим әйтәле безгә Сөмбел файдасы тидеме? Берәр тәбәгенә Юк кызлар тимәде. Әлегә. Кемнең сораулары бар юридик? Чөнки мин документ эшен гомумән яратмыйм. Ул минем өчен вообще шундый Ну, бу да яхшы нәтиҗә, син аңлагансың димәк. Инде аңлагансың. Моны яратмыйм, бу бит яхшы нәтиҗә кызлар шулай. Ләкин барыбер теге документ эшләрендә дә төгәл булырга яратам, мин анысы бар инде. Тәртиптә булырга тәртиптә файдасы тигән. Сөмбел карале, менә син бит хыяллангансың актриса булырга, име, драма театрына. Сине Фәрит Рәфкать чакырган, бер елдан кил дип. Син аны оныттыңмы или син кире уйладыңмы? Унутмадым. Ул
ул хыял минем бүгенге көндә дә яши. Мин беләсезме, мин һаман да өметләнәм. Мин кайчан булса да безнең шәһәребезнең бер театрына чыгып, ну хит бер роль булса да уйнармын. Әгәр режиссерларга, хөрмәтле режиссерлар, менә алар безне тыңлап тора. Үзе җырлый, үзе бии, үзе сөйли. Торган. Үзе әле яшь кызларны да уйнарга мөмкин. Әйдә менә шул күңелдән әйт, хөрмәтле режиссерлар, Хөрмәтле режиссерлар. Алыгыз мине. Алыгыз мине. Бер рольгә име. Кара әле, белмисең, бер сүз әйтәм име. Безнең театрга хәзер Айдар Талгач Жаббаров килде. Мин аны ишеттем. Без укый башладык, яңа пьесага утырдык. Анда беләсең, кемне чакырдылар? Илгиз Мөхәддиновны. Драма театрына чакырдылар. Шуңа күрә хәзер замана үзгәрде. Барысы да мөмкин. Кастингларга йөрсәң, син кинога да чакырырга мөмкин. И спектакльдә роль бирергә дә мөмкин. Кызлар, но мин бит әле үзебездә филармониядә барбер Әйе, хәзер филармониядә шундый матур спектакльләр куялар кызлар. Җырлы, Рус телендә дә, мюзикллар, татар телендә дә, И синең рольләреңне монда бөтен шәһәр сөйли. Иң беренче минем ролем ул Золушка. Безнең чыннан да ул инде бөтен кызларның хыялыдыр. Без бөтен шулай киятне укып үскән кызлар киятне. Чыннан да без бик матур әкиятләр. Золушка иң беренче куелган безнең әкият. Һәм инде мин бик шат шушы беренче итеп шушы рольне мин Главный рольне Золушканы прям билдәсе. Прям Золушка. Золушка Ну, туктале. бу универсаль артист. Ул Уйларга мөмкин татарча. Көлсылу. Син чынлап әверләсең аннары шундый принцессага име. Кызлар, менә беләсезме, ул менә Золушкада, әгәр дә без аны бит инде без театрда кебек аны ай сайын уйнамыйбыз без теге. Мөмкин 2 айга, 3 айга бер уйнарга име. Тәмле Без аны десерт барбер, кебек мин булса аны репетировать итмим. Менә мин чыннан да, мин анда чыгам һәм мин яшим. Мин ничек яшим, менә шулай яшим. Менә шулай, ул все уже сингән уже ничә ел буена теге без аны уйнап. Ә син үзең көлсылу итеп тоясыңмы? Ул менә чынлап анда менә прям миңа бик рәхәт инде. Күреле анда ул Көлсылуның ариясы кайсы әле ул? Никогда. Теге җырдан түгел. Юк, безнең анда музыка төрле ниләрдән җыелган. Ну анда Золушканың ариясы бардыр инде, бар, ул шу Disney мультфильмыннан, име? Без аны беләбезме ул җырны? Ишеткән бармы? Не вспомнишь ты? Хоть чуть-чуть какой-нибудь маленький фрагментик. Мечта прилетит случайно в час, когда ты спишь, и жизнь с ней не так печально, но все же о ней ты молчишь. Ой, как нежно, очень нежно, приятно. В общем, есть что такие. Беренче тапкыр тәмәлем сен русча җырлаган. Так, Вообще. Ул бит безнең универсаль Кызлар, артист. сез беләсезме, мин укырга кергәндә, гомумән миңа әйтмим инде кем әйткәнен. Әйтәләйт исеме. Юк, әйтмим. Син бер кайчан да артист була алмыйсың дигәннәр. Ой, без ничә тапкыр ишеткән барбыз сезне, монда килгән артистлардан. Савазы кешетмәдеме сиңа, чөнки ул берничә кешегә әйткән. Ә ул әйтә икән ахырда, менә Данил Сабиров әйтте, мин махсус әйттем сиңа дип әйтә икән. Чөнки киресенчә менә син Инде ул әйтте. Ивич, сез бөтен студентларга шулай әйткәнсез ахырсы. күрәсеңме, чыннан да эшли бит. Ул Юк, шулай миңа димәгән, беләсезме нәрсә дип әйтәләр, киресенчә. шуны син җырлыйсың да, биисең дә, сөйлисең дә, алай булмый ди. Кеше бер әйберне генә әйбәт эшләргә тиеш. Ну әйтәм, мин бит инде, нишләтим инде бөтенесен әйбәт эшләргә. Нишлимсең, мин теге нидәге кебек бер якка матурларны аерганнар, бер якка маймыл гына кайсылайга барыйм икән дип бер маймыл калган. Ну миңа чыннан да ошый кызлар. Мин сөйләргә дә яратам, җырларга да инде әлбәттә яратам, уйнарга да яратам. Мин барысын, менә без бит мин бит вокалчы түгел. Мин вокальныйны бетермәдем. Мин эстрада артисты. Мин чынлап үземне эстрада артисты итеп хис итәм. Эстрада артисты без бит инде менә стажировкада булып кайттык Мәскәүдә. Ул вакытта гитистайымы. Алар да менә эстрадада, алар менә бөтен әйберне эшлиләр. Алар эшләп итеп бийләр дә, җырлыйлар, сөйләр. Тик Салават Закичның сүзен хуплап әйтәсе килә, шундый бер теория бар бит, үрдәк теориясы дигән. Үрдәк оча ала, бөркет кебек түгел, йөзә ала, балык кебек түгел, йөгерә ала, әйтик анда, ягуар кебек түгел. Ул менә бөтен әйберне дә булдыра, менә бер бик яхшы булдырган әйбер юк дип, ул чыннан да шундый бер теория бар, бер әйбергә генә фокусны юнәлтергә кирәк. Чөнки фокус булган җирдә синең игътибарың, көчең һәм шул җир генә үсә дип әйтәләр. Андый теория бар. Тик һәр вакытта да була айрым искәрмәләр. Менә ул искәрмә безнең Мин ул Сөмбел теория Билалова. белән риза түгел бөтенләй дә, чөнки без тумыштан
һәр беребез төрле. Менә тагын бер теория бар име, дайверлар һәм сканерлар. Кешеләр бүләләр ике нигә типка име. Менә ул дайверлар, ул минем Тәлгат, ул минем ирем име. Менә ул режиссер ут куючы буенча име. И ул шуның бөтен нечкәлекләрен белә, он погружается в эту работу, аска китә. Ә мин сканер. Мин менә бер заманны гөбәдияләр генә пешермәкче идем заказга. Калдырып бөтен артистлык эшен, понимаете? Аннары мин каллиграфияга күчтем, мин матур язам каллиграфия мине. Әйтәм, все хатлар яза баштым заказга, әйбәт итеп нәрсә. Аннары раз театрда вдруг, монда кинога киттем. Эстрадада җырлап алдым Зөләйләләр белән. Ну мин сканер, мин балалар белән эшлим. Ну мин я не могу в одно только дело погрузиться. Минем өчен ул вообще недоступный бер. Мин сканер, кто-то дайвер, а кто-то сканер. Поэтому ты тоже сканер. Конечно, хаман Белмим кызлар вот вообще. Нәрсәне? Вот вообще вот ноль. Юк инде беләм. Юк, мин тәмле пешерәм, кстати. Тукта, нәрсә белмисең? Кызык инде миңа. Әйтмисезме? Вот ноль. Хәтта менә минем 5 яшьлек племяннигым да миннән әйбәтрәк рәсем ясый. Рәсем? Мин менә кояшта ясый белмим. Кит инде, шулай. Менә минем өчен ул менә минем мәктәптә иң авыр фән ул изо иде. Изо. Миңа өйдә әни ясый иде. А почерк мин почерк. Да? Язганда. Юк, аны почерк более-менее ярый. Кара, чыннан да уйларгайым, сез нәрсә эшләп белмисез, кызлар? Менә мин уйлап утырам. Мин бу көз көне аңладым, мин гөмбә җыя белмим, кызлар. Мин җыганым да юк. Мине балык тотканым юк. Гөмбә җыганым юк. Барган юк гөмбәгә. Без бит Түбән Кама шәһәре янында яшибез, һәм анда химический менә бу завод, ул безнең авыл янында гына. Безгә аннан гелендер отходлар нәрсә анда җыярга ярамый. Һәм безне әним өйрәтте. Кызым, безгә җыюга караганда җыймау яхшырак дип өйрәтте дә. Мин авылда үсеп, дуслар, бер гөмбә җыя белмим һәм Минем дә юк. Мин аларны шундый яратам икән. Без аны ашамый да идек, чөнки ярамагач ашамыйсың бит инде. Ә хәзер генә 40 яшькә җиткәч, мин аңладым шакра. Ниләр Грузия татарча ничек була әле Грузия? Ой, мин исемләрен белмим. Кыскасы, рыжиклары Грузия мин үзем үлеп яратам шуларны. Шакра, әгәр дә сез сатсагыз, мин рәхәтләнеп алам. Җыя белсәгез. Математика белән минем бер Проблема. Проблема. Хәзер иногда калькуляторны ачып берне-бергә кушамадай. Менә настолько, потому что менә институт культурага кирдек бездә укырга, анда математика эшләтергә кирәк, ярамый. Беренче курста гына әйбәт булды да математика, все бетте да, все мин уже. Ну син яратмыйсың математиканы. Юк, мин яратмыйм. Калган нәрсә барсын да. Мин нәрсә, мин нидә тимер аяк конькиларда бик начар шуам. Мин тотынып кына бер кешегә шуны булдыра алмыйм инде, нәрсә тагын. Ә башканы булдыра зөт. Калганын булдыра, өйрәнәм бөтенесенә дә. Сөмбел, менә син хәзер Көлсулуны уйныйсың, димәк тагын. Аладдинда Жасмин. Героинялар, бөтен төп рольләрне Морабатырда төлке бикә, Морабатырда төлке. Тагын нәрсәле безнең Три богатыря дигән анда мин юк, су анасы дип әйтеп булмый инде, морская царевна. Диңгез патша бикәсе буламы шундый анда прям без гривнада үзебез салабыз, анда бөтенесе. Демәк 18 яшьтән алып 40 яшькә кадәр син бөтен Хыялы ләкин минем бу бит инде русский балалар әкиятләре. Ләкин әлбәттә хыял бар. Әйе, ну менә шундый ни диде безнең татар классикасында. Мин дә шуны сорыйм иде. Ни өчен менә татар классикасының берәр шундый әсәрендә әлбәттә. Тур килер юл. Мисәрәйме? Сиңа тур татар хатын кызы. Бер комедияда да уйныйсы килә, мин теге менә үлеп ярата идем балачакта теге Казан егетләрен. Менә шундый җиңел спектакльләрне инде. Куярга җыена безнең Айдар Заббар. Анда булмыймысың сезнең читкалар булса, белеп торыгыз. Мин случайно гына кирип чыгыйм әле сезгә. Зөлфия, бер сорау бар иде. О, Айдар, Талгат үҗисәм. Бәлки Айдар да менә тыңлап тора бит, бәлки аның вакыты бардыр карарга. Аның вакыты бик күп бит. Шуңа күрә әйтәм ич, менә чынлап әле менә ул хыял тормышка ашар кебек. Әле булыр кебек. Кара әле син ул хыялларны беләсең, мин үземнең как раз концертларымда ашырам да. Чөнки элек менә 2 концертны куйдым мин, аларның сценарийсында, режиссурасында мин үзем яздым. Опять-таки бөтен кешегә аны ничектер ышандырып булмады, тапшырып булмады. Әймәтем утырында үзем яздым. Бу юлы да шулай булды. Юк, бу юлы сценарийсы шулай ук үземнеке, ләкин бу юлы инде мин теге сценография буенча режиссер алдым. Чөнки техник ягыннан
булганнан мин белгеч түгел. Аңлашылды. Миңа уяктан ярдәм кирәк. Барыбыз сүзләр, фикерләр, барысы да үзенең образларга Нәрсә турында әйтәсең килә бу концертта? Ну, 20 ел булгач инде әлбәттә 20 ел эчендә Тупланган әлбәттә иң ниндидер шундый төп моментлар турында сөйләячәкмен. Һәм беләсезме нәрсә шатландыра? Менә бүгенге көндә дә миңа иң беренче инде күп кешеләр яза. Без сезнең менә шундый беренче җырларыгызны тыңлап үстек. Ул инде минем яшьтәге кызлар, егетләр, әйеме? Инде пелешләнә башлаган бер егетләр килеп баса. Инде хәзер аларга шөкер, мин инде аларны менә концертта көтеп калам. Һәм алар өчен махсус менә шушы иң беренче альбомымнан иң беренче җырларымны җырлаячакмын. Без дә яратабыз аларны. Бу бит инде бик популяр. Мин ул җырларны күп еллар гомумән җырлаганым да юк. Менә хәзер кайсы берсен яңартам, кайсы берсен шул булган килеш җырлыйм. Тиздән булачак һәм тамашачыларны без синең концертыңда шулай көтеп калабыз. Бәлки без дә җыелышып килербез. Мин сезгә чакырып алып килдем. Кызлар беренче мәртәбә безгә нәрсәдер алып килде. Шакыру еще бит тәмле нәрсәләр дә килгән иде. Мин сезгә пепперожный алып килдем. Сезнең өчен кайгыртып, шикәрсез. Карагыз әле, бу бит идеаль. Вообще мин кызлар өчен да мин бик әйбәт кеше. Ләкин кайбер кеше никтер уйламый. Син алар турында уйлама. Мин синең турында бер кайчан да бер начар әйбер ишеткән юк. Кешегә дә ярап булмыйдыр инде. Тырышырга да кирәкмидер. Син бел, менә без хәзер иҗат турында сөйләштек, киме бераз шәхси тормыш турында да сөйләштек, киме 40 яшькә җиткәндә мин үзем уйлап утырам хәзер. 40 яшькә җиткәндә нәрсә турында уйланасың? Һәм мин үземә әйтик 20 яшькә, 25 яшькә нәрсә әйтердем. 30 яшьләрдә бәлки инде аны аңлый башлаганмындыр. Мин үземә сәламәтлек буенча берничә киңәш бирдем. Кайбер кеше әйтә бит, теге мондый киңәшләр тегендә. Мин беренчедән әйтердем, күп мәсәлән, күп уйлама, күп борчылма, артык күп борчылма. Буласы була, бу синеке түгел, синеке булмый. Шуңа күрә һәр нәрсәгә борчылырга кирәк түгел дирдем. Һәм икенчесе, көненә 3 мәртәбә булса, 2 мәртәбә булса да ашарга кирәк. Теге ашауны нормага кертергә, чөнки сәламәтлек бик мөһим, ул үзен белгертә дип әйтәм. Бу миңа кирәкле киңәшләр. Язып куегыз, язып Ул менә чыннан да шулай. Мин менә хәзер үземнең теге менә апамның балаларына карыйм инде, әйеме? Эх, мәйтәм, менә сез белсәгез иде хәзер. Менә хәзердән үк аңласагыз иде, аның ничек мөһим икәнен. Шулай ук ашауның, дөрес ашауның, йоклауның вакытында йоклауның, әйеме? Менә мин бик үкенәм. Минем кайбер шундый привычкалар менә гадәтләр булмаганына. Мәсәлән, аны менә балачактан әгәр дә алар булган булса, бүгенге көндә бәлки минем күп теге кайбер проблемалар булмас иде. Кстати, проблема турында син бит әйттең Мәскәүдә. Әйе, менә мин Мәскәүдән кайткач, 18 ел иде ул. Гомумән әйләнеп кайту үзе бит әле ул, әйме? Әйләнеп кайту минем өчен авыр булмады. Шулай ук менә бик күп кеше әйтә идем, ничек инде Мәскәүдән кеше кайтамыни, теге бер киткән инде. Юк, Казанга кайталар. Әйе, Казанга хәзер Мәскәүдә яшәгән кешеләр дә Кире кайталар. Кире түгел, гомумән Казанга. Казаннан килгән кешегә анда шаккаталар. Ничек Казан китә тергән шәһәрме дип хәтта шаккаталар. Шуңа күрә мин, юк, әле мин аерылышкач, теге 1 ел уйладым, чыннан да. Китергәме миңа юкмы? Чыннан гына әйткәндә, әгәр дә мин шул 1 ел эчендә бүтән ир кеше очраткан булсам, анда бәлки калыр идем. Ләкин үзем генә минем анда каласым килмәде. Үзем генә авыранда. Анда эш бар иде, мин анда алып бара башладым. Анда татар чаралары бик күп. Анда хәтта Казанга караганда да күбрәк иде бер вакыт. Мин әле гаҗәпләнә идем. Анда атна сайын бер нәрсә. Атна сайын бәйрәм, атна сайын туй дигәндә шулай иде анда. Анда эш бар иде, әйе. Ләкин кызлар секрет. Бер кеше, әйеме, бер кеше дә белмим. Мин Мәскәүдә яшәгәндә, хәтта администратор булып та эшләдем. Анда бит инде бер кеше дә белмим мине җырчысын. Гаип түгел инде. Улыш түгел менә. Ләкин татар кешесе, татар кызы хатыны белән танышып, менә аның балалар киемнәре белән без шөгыльләнә идек. Бик ошый иде миңа ул, кстати. Әйе. Булганнан бар да була дип әйтәм. Шуңа күрә теге
анда эшләйдем, ял көннәрендә я концерт, я туй алып бара идем, аннары яңадан шулай бер ялсыз 1-2 ел эшләдем бугай инде мин Мәскәүдә. Миңа чыннан да ул ошый иде, чөнки мин квартирага нәрсәдер аласы килде, тегесен эшлисе килде, монысын эшлисе килде. Шулай мин кайттым Казанга. Җиңел кайттым. Ниндидер ни белән түгел, ләкин кайткач әлбәттә булды ниндидер шундый нәрсә эшләргә. Мин кайттым. Мин барыбер Мәскәүдә яшәсәм дә мин җырлауны әллә ни туктатмадым, ләкин барыбер әзрәк иде мине. Барыбер монда кеше инде әзрәк унытканнар иде. Аннары күп еллар буена Сөмбел, мен инде ничә ел Казанда яшим. Сөмбел, син Мәскәүдән кайттыңмы дип утырдылар. Мәскәүдә яшәгәндә, "Кырай, син Казанда яшәмисеңме?" диде. Дөресен әйткәндә мин әле дә белмидем. Син кайткансыңмы, яшәсең? Бар бит шундый кеше 2 шәһәргә Мин яшәп инде йөри торган. бөтенләй Сөмбелнең кияүдә булганда белмәгәнмен. Ансы да әле синең өчен яңалык икән. Ансы да яңалык. Мәскәүдә яшәгән кияүдә. Мин кайттым һәм 1 ел әти-әниләр белән яшәп алдым. Ләкин инде әтиемнең бит инде образын аңлагансыздыр. Миңа инде 30дан артык яшь. Әлбәттә, мин О, без сине аңлыйбыз. андый теге алай торып яшәп булмады, чөнки без талаша башлыйбыз, нәрсә китергә кирәк дип уйладым инде, аерым яшәргә кирәк, аерым яши башладым. Шул вакытта администрациядә эшләп алдым, теге шундый эштә эшләп алдым әле мин официаль рәвештә. Анда инде сез аңлыйсыздыр, 9дан 6-га хәтле көн сайын. Без аңламыйбыз. Сез бер Аллага шөкер Мин аңламыйм, аны эшне белмим. Күз алдыгызга китерәсездер. Мин анда чыннан да үземне теге читлектә итеп хис итәм. Иҗат кешесен әлбәттә андый эшкә утыртырга ярамый. Хәтта әтиең гомер буе шулай җитәкче булып эшләгән кызы. Шуңа мин үземне эшләп алгансың. Эшләп алдым, нәрсә икәнен беләм, ул миңа бик күп файда китерде, бик күп хәзердә әле танышларым бик күп файдасы булды аның барыбер. Ул эшнең дә бик күп нәрсәгә өйрәндем мин, ләкин инде 9 айга гына мин түздем. 9 айдан соң киттем, ләкин аннан соң бик каты шул сәламәтлек белән минем сынау булып алды. Һәм беләсезме, иң авыр нәрсә ул теге авыру, менә нәрсә икәнен белмәгән очракта, менә шунысы иң теге. Диагноз куя алмадылар. Нәрсәдән булды? Ул ничек килеп чыкты бу хәл? Бик ябыктым. Мин Сәбәпсез 39 килограммга калдым бугай. Күз алдыма китерәсең, 39 килограмм менә. Сәбәпсез. Менә бер тигез урында. Тик торганда, ашау белән дидер проблемалар булды. Ашказан белән. Ну, менә теге температуралар күтәрелеп, теге Депрессия булган айтым фон или юкмы? Вообще ниндидер теге Сәбәбе шул әлбәттә менә борчылу дигән әйтәсең бит инде. Тревожность. Гомумән инде ул мин борчыла торган кеше, это факт. Ул минем тормышымның иң зур минусы минем. Мин бик борчыла торган, юкка да, кирәкмәгәнгә дә, үзем өчен генә түгел, янәшәмдәге бөтен кеше өчен мин борчыла алам. Күрә, якыннар өчен, ниндидер ситуация өчен. Булай карап торасыз, син бөтенләй борчылмый торган кеше. Бик тыныч дип күрәм. Син бик органичный кеше шундый. Инде кызлар беләсезме, менә чыннан да менә әйтәләр бит, бер кашанда әйтеп булмый кешенең эчендә нәрсә икәнен. Шуңа күрә мин хәзер вообще бер нинди менә син шундый дип бер кешегә дә әйтмим, чөнки мин белмим аның һәм киңәш тә бирмим. Ул менә киңәш тә бирә алмыйм, чөнки ул менә аның тышкы кыяфәттә ул бер эчендә вообще бүтән нәрсә булырга мөмкин. Бер кешенең дә оясы буш түгел. Һәм ул вакытта әлбәттә минем авырганымны бер кеше дә белмәде. Мин ярты елга вообще киттем. Социаль шелтәрләр вакыты заманасы, ул вакытта теге самый кызган чаклары. Ярты ел мин анда бер нәрсә куймыйча, вообще ойшмадым да, җырлау да юк, концертлар да юк. Акчам бетте минем ул вакытта, чөнки анализлар. Юк, аерым яшәдем. 18нче ел буймы? 18нче ел, шул әти-әни белә дә, инде апам белә. Бер кешегә дә әйтми идем, теге кая чакырган җирләргә, просто бара алмыйм дип әйтә идем инде. Бер икесенә барып кайттым, чөнки бар иде берничә туй.
аларга мин бармыйча берничек Акча да әле кирәк больниста бит инде, ята, иә. больниста ята идем әле, больнистан качып. Ә нинди Чыгып. проблема иде соң? Нәрсә дип әйттеләр сиңа? Менә больница нәрсә дип Ну, менә кызлар ул теге, во-первых, не дидер шундый бар, бер нервное истощение да буладыр инде. Ул хәзердә, если честно, аның төп сәбәбен без белмәдек. Вузда әкренләп. Шунда үзе менә ярты елдан соң үзе ничектер Нормализация, рәтләнеп. Әлбәттә, ниндидер миңа анда дарулар бирделәр инде, мин гормональный таблеткалар эчеп алдым. Синең выгорание булмадымы? Яну менә әйтәләр Ну, бит кызлар мин выгорание. белмим. Менә мин хәзер дә белмим, но ул вакытта чынын әйткәндә все уже биткән идем. То есть минем там Юк, бу апам янымда утыра иде. Төшенкелеккә минем белән, бирелеп, ниндидер Ну, вообще. менә больницада мәсәлән. Иә, мгм. Короче, это страшно. Да. Аллаға Сен шүкір. үзеңне Юк, югалтың күптән дә дип түгел, биттең 7 инде. ел бит әле нәрсә Бу күп бит әле түгел бит күптән әле. түгел әле генә бит. дигән сүз әйме, барыбер. Әйе, но Син ничә кило? хәзер нормально. Юк, просто Ну, мен ябык, аермасын син барыбер тагын әле җыйдың теге. бит. Юк, син Әле бик хәзер әйбәт ябыгыра матур кирәгәр, формада, ябыгыра син бик матур. кирәгәзрәк. Ничек менә син аннан чыга алдың? Сөмбел. Ничек чыга алдым? Ничек башланды, Әлбәттә, нинди адымнар? иң белән? беренче әни әтишендер. Чөнки аларны бер чысы килмәде. Ну, былай да инде теге аерылу да алар өчен шундый ни. Мин иң бер шулган кеше ул минем әти иде. Минем аның хәтле бер шулмадым теге мин менә аерылдым. Яраткан Әйе, кызы, чөнки безнең ул сине бик каты яраткан. чөнки безнең гаиләдә гомумән ул юк менә теге аерылу дигән әйбер. Ул менә иң мөһиме әйтәм ич барыбер хәзердә ниндидер гаеп хисе бар. Менә әти-әнигә мин шундый бер чү китергәнемә мин үземне гаепле саныйм бүгенге көндә дә. Менә аерылу белән дә. Өметләрен акламаган Әйе. Ну булса соң, менә аларның шундый идеаль тормыш, менә шушыларның, аларның шушы авырлыгы сиңа йөк булып төшкән кебек. Менә синең дә алай булырга тиеш дигән сүз түгел бит. Ул бәлки синең тиз генә узыр иде дә, ул бит бик тиз була. Роза Сабитова әйтәм әле, ул 1 ел эчендә иң тиз кияүгә чыгалар дип. Менә әгәр дә йөк итеп нитмәсәләр әти-әниләрдән. Ну, хәзер юк, бер кашан да Аллага шөкер минем гаиләм бик Тату. Үрнәк әйе, гаилә, синең әйе, үрнәк әйе, гаилә менә булуы без кыен бер-беребезне, ну, теге матур яшибез дип әйтәсем килә. Бала чакта да безне мин бер тапкыр да әти-әнинең хәтта талашканын да ишеткәнем булмады. Менә бер кашан да. Ну, алар безнең талашканнардыр, ансыз булмый бит инде. Ну, алар безгә аны бер кашан да күрсәтмәделәр. Ну, син белеп торга диш, алар динозаврлар. Алар теге бу нитеп түгел. Аларга Яхшы мәгънәдә. яхшы мәгънәдә. Чөнки андый гаиләләр бик сирәк дип әйтәсе килә. Шуңа күрә син әгәр дә үзең шуны аңласаң, башка кешеләрдә төрле хәлләр була. Һәм һәр кешенең тормышында шулай була. Синең менә шул идеаль портрет бераз Менә минем миңа әле күптән түгел генә кемдер әйтте. Ну, Сөмбел, ну шулай була инде. Менә кайбер кешенең менә китаптагыча була, бит менә дөрес була менә. По плану, кагыйдә буенча. Ну, син, ну, смирись менә, синең алай түгел, алай уже булмаячак менә. Кем белә аны ничек булырга тиеш икәнен, шуңа әйтәм, шуңа күрә әйтәм бит инде. Бер кешегә дә әйтеп булмый, киңәш тә биреп булмый. Чөнки һәр кешенең тормышы Бәлки иң дөресе синекедер, Әйе. Ой, минемчә, Сөмбел хәзер шундый кызык чор башланачак синең инде, синең әле матурлыгың да, акылың да, бөтенләй бер үзеңдә, менә 20 яшьтәге акылны искә төшерсәң һәм хәзерге матурлыгың шул ук. Сиңа хәзер сине булдырмаган эшең юк. Сольный концертны уздырасың. Сиңа ни игълан итәргә кирәк? Кастинг. Минемчә, егетләр белмиләр шушындый бриллиантның анда гына да Эш түгел. эш түгел. Әйе, менә ул максат түгел, менә миңа срочно, менә миңа хәзер кирәк дип. Әлбәттә. Инде хәзер мин бер кая да ашыкмыйм. Аллага шөкер, Аллага шөкер, мин шуңа бер килгәнсең. теге просто хатын кыз өчен бит инде ниндидер внимание, Игътибар, әлбәттә ул һәр вакытта да бар. Әйе. Без артистлар, без ул игътибарны һәр чарада, һәр концертта алабыз. Әйе. Ләкин менә чын-чынлап менә үз кешеңне очратасы килә ул әлбәттә. Минем үземнең, менә мин әйтә, син инде ияләнгәнсең дә, ул кирәкмидер инде ул сиңа дип. Әйе, ияләнү дә бар. Әйе, әлбәттә рәхәт бит менә. Теләсә кайчан торасың, ашарга пешерәсең, пешермисең, син бер кешедә Хочу берсен. пряник, Әйе, ем, хочу хочу пряник, халву. хочу халву, да. Әлбәттә анысы да бар. Ләкин
ул бит китапта да язылган кеше үзе генә яшәргә тиеш түгел. Человеку нужен Да, человек. человеку нужен человек. Тиешме тиеш түгел, Әйе. бер кеше Кем белмәгән, белгән кешегә аны, кеше әйе. кирәк. Әйе. Наз кирәк, игътибар кирәк, сине аңлый торган. Менә һәр кешегә кызлар ул кызык бит менә дөньяда име үз кешең бирелә, ул бит кайдыр йөри, ул да тилмереп йөри бит синнән башка. Аңлыйсыңмы? Ул да йөри менә сини топ, монсы да булай түгел, монсы да булай түгел. Һәм сезне менә очраштырган ниндидер бер фактор гына җитми. Мин ирем белән гел бер урында йөреп торган. Ул безнең авылга кайткан. Анда безнең уртак дусларыбыз булган. Минем сеңлемнең аның белән фотосы бар хәтта. Ул без гел бер ниндидер җирлектә йөргәнбез. Ул Вакыты килгән, мин җитмәгән. киткән, менә без шулай йөргәнбез аның. Вакыты Мин килгән. уйлыйдым, мин бит инде 30-дан соң кияүгә чыктым. Мин уйлыйдым, нишләп мәсәлән, кайда икән ул кеше дип уйлыйсың? Кем икән ул? Мин гомумән уйлыйдым, ничек ул кешеңне аңларга шул кеше икән? Минем төп сорау шул иде. Ә ничек аңларга ул синең кеше икәнен дип? Ничек менә аңларга? Менә хәзер мин иң мөһиме ялгышырга куркам. Ә ник? Ник син һаман куркасың? Күптән түгел генә кызлар әле бер нәрсә турында уйлап утырдым. Карар мәтен бу Россия эстрадасында мәсәлән 5-6 шартап, 10 шартап. Бездә ярамый алай. Өйләнешләр, аерылышлар, ярамый, тагын ярамый. өйләнешләр. Мәтен нишләп? Оят. Кем миңа менә әйткән, менә әгәр дә син чыннан да сиңа охшаган кешене очраттың ди. Ну, Попробуй. Попробуй. Ушамый икән, аерылышырсың. Мин Максим Дунаевский белән сөйләшкән идем. Бер мәртәбә без аның концертын алып бардык Марат Башаров белән. Һәм өчәү сөйләштек. Мин гел алар белән йөри торган кеше түгел, но шундый ситуация булды. Һәм ул шунда әйткән иде. Мин ди һәрбер яраткан хатын кызыма кияүгә чыккан. Өйләндем. Һәрбер ярат. Менә мин дә мәртәбә бугай. уйлап куйган идем күптән түгел. Ул шундый һәрберсе белән матур хушлашкан. Чынлап Ул бит яратып. ул шул кадәр джентльмен, интеллигент. Ул менә шундый кеше, ул әйтә мин яраткан бер Ну, алай йөри безгә алай кирәк түгел. Yok, аны бит инде тора башлаганда, йөри башлаганда уйламыйсың то, что сезне бетә дип. Ул бит инде ул сүрергә может инде. Ну, менә шуңа күрә Ялгышсың ни буласың? Син әйтәле. Потому что отличница, алтын медаль. Алтын медаль. Опять әти, борчулар, опять менә нәрсәдер менә теге вакыт үтәр Зато кебек. син аны попробуешь. Идеально Аны гади нидән башларга кирәк? Менә бу Үкенергә кирәкми. перфекционизмны Кахман йөри. Ничек бетергә кирәк? Мин хәтта махсус бер вебинар алып караганым бар, име кызлар. Анда әйтәләр, менә гади адымнардан башларга кирәк. Әйтик, менә син язасың үзеңә, белмим, анда белмим, социаль челтәрдә ниндидер бер пост чыгарасың. Һәм махсус хата ясыйсың. Ул перфекционист өчен үлеш авыр. Һәм сен калдырасың, сиңа әлбәттә секунд эчендә иң беренче ним яза миңа, әлбәттә. Анар тагын беренче гомер язмаган кешеләр дә сиңа төзәт дип фәлән. Аны калдырырга кирәк. Ул синең өчен. Менә ул син Перфекционистлыгны сындырыр өчен Ул име? рәхәт түгел сиңа. Сындырыр Менә ул өчен. һәр адымда, әйе. менә дөрес булмады, Әйдә, ну яра алай да була. Алай да булырга мөмкин, ну килеп чыкмаска да мөмкин, фәлән дә булмаска мөмкин. Менә шундый хәзер бит хәтта шундый теория Мин бар. менә шулай хәзер дип. аның үстендә шулай ук эшлим. Менә хәтта менә концертка әзерләнгәндә дә әйтәм шундый бөтен сүзләрен үзем язам итеп һәм уйлыйм менә бу бит минем фикерләр. Менә бәлки ул кызык түгелдер. Бәлки ул дөрес түгелдер. Бәлки вообще минем фикерем Менә, дөрес менә. түгелдер. Менә Безнең проблема нәрсә, без һәм мин үткән- юк, һәм мин аны менә теге соңгы концертында да эшләгән идем. Менә анда бүтән иң беренче уйлаган нәрсәне бөтенсен калдырдым. Чөнки мен әйтәм, Сөмбел, ну син бит инде Уйлагансың. акыллы, ну ты же не дура. Инде юрист профессиональный. Әйе, син бит инде син белем бар. син изначально ниндидер теге дөрес булмаганнан да глуп әйберләр уйлап чыгара алмыйсың. Менә глуп ничек була татарча? Ахмак. Әйе, ахмак уйлар син башыңда туа алмый. Әгәр дә сиңа ул кызык икән, әгәр дә синнән дөрес дип уйлыйсың икән, димәк бөтен Шикләнмә. Әйе, шикләнмә. Димәк бөтен кеше дә шулай дип уйлай. Ну бөтенесе дә булмаса да инде, ну ярар бер 20% Бер-икесе ахмак булсын. Юк, менә мен әйтәм, безнең проблема нәрсә? Без булган әйбер өчен борчылабыз һәм булмаган әйбер өчен. Әйе, буласы әйбер өчен. Күбрәк икенчесе өчен Менә борчылабыз. шуның өчен гел шуны әйтәм теге. Мин бер нәрсә үзгәртә алмыйм, мин бер нәрсә үзгәртә алмыйм.
алмаймын менә бу чакта үткәнме булганмы менә секунд элек мин мәсәлән эшкә соңга калып килдем мин нәрсә үзгәртә алам нәрсәгә сез миңа акырасыз дим мин эштәгеләргә син нәрсә үзгәртә аласың әйтәм мин 10 минут кире элеккә кайта алмыйм лучше әйтәм штраф пропишите миңа и шуның белән закроем тема минем әйтәм нервларым юк минем нервларым тыныч була ну мәне нәрсә шәтәм соңга калган инде и үткәнгә дә син дә борчылма Юк, гомумән Күнәсе дә юк. Яшь самый иң зур нәтиҗә менә 40 яшькә килеп җиткән. Ул әлбәттә чыннан да менә үзеңнән курыкмаска кирәк, үзеңнең фикерләреңнән курыкмаска кирәк, үзеңнең уйларыңнан курыкмаска кирәк, хаталардан курыкмаска кирәк. Менә ничек телисең шулай яшәргә кирәк ничек телисең йөз тапкыр кияүгә чык бар ялгыш ул бер ялгыш рәхәтләнеп специально махсус ялгыш әнә Венера әйткәнчә менә хәзер берничә менә аның әле икенче ягы бар менә ул бит синдром хорошей девочки ул безнең тулы бер шыр балалар без менә үзгәртеп кору шыр балалар минемчә без бөтенебездә дә бар һәм хәтта шундый хәзер өйрәтүләр айрым мәктәпләр нәрсәләр эшләр плохая девочка дип әйтәләр. Плохая девочка начар дигән сүз түгел. Ул үзенә идеаль булмаска рөхсәт итә, яшәргә рөхсәт итә дөресен әйткәндә. Ялгышырга рөхсәт итә. Нәрсәдән барлыкка килә бу? Без үзебезнең яныбызга да, хәтта янәшәбезгә дә шундый кешеләрне туплыйбыз. Алар бар тик безнең кояшлы ягыбызны гына яраталар. Без аларга күрсәтмибез безнең теге теневая сторона диләр, әмма шәүлә ягын күрсәтмибез. Без гел кояшлы як белән генә йөреп торабыз бөтен кешегә. Аннары ияләшәләр. Ул кешеләр безнең шәүлә ягын күрергә әзер түгел. Алар әзер түгел. Аларга кирәк менә син һәр вакытта яхшы кәефтә, синең бары бер яхшы, син чирләмисең, авырмыйсың бер нәрсәдә. Син менә бер кешедә бит менә нәрсәдән ярты ел буе ниткәндә дә бер кешедә теге особо белмәдем менә. Ну, потому мин теге белгертәсендә килмәде. Белгертәсендә килмәде инде. Ну, кызлар, иң мөһиме менә йөземе хикмәт нәрсәдә. Менә шушы шәүләңне үзеңә кабул итәргә кирәк. Иң элек. Менә үзеңә рөхсәт итәргә. Бик шулай дип уйлам. Менә хәзер үзеңне эштән бит беләсең, синең менә шул эштән сине өйрәтеп утыра торган кеше, менә безнең ишебездә утыра торган. Без алар белән бик яхшы таныш. Үзе безгә рөхсәт итәргә. Менә идеаль түгелме? Менә бу бик матур түгел, бик әзер түгел. Соңга да калдым. Ну, алай да булырга мөмкин. Мин шулай да, ул да мин. Менә бу да мин. Мине шулай кабул итәргә кирәк. Миндә мондый ял итәм, менә ятасым килә. Мин әлегә ансын өйрәнә алмыйм инде, менә өйрәнәсем килә. Өйрәндем бик яхшы. Мине өйрәнәсем килә. Менә ятып торасың, һәм синең эшеңдә берәр тырнап тормаска тиеш. Менә шуңга да өйрәнергә кирәк. Мин әле кызлар шушы юлда. Менә әни гөл әйтә теге. Иңне җиштер берәрсе киде, берәрсе килмәй. Әйтә мин куй киде торам, мин әйтә. Кем килсен мин әйтә, мин үземдә шакырым. Килсә бер нәрсә юк. Кунаклар да яратмыйм. Иге шуны Чыннан да безне бит әби рөхсәт итмиде. Менә ул ятып торырга, ул синең эшең бит утырып торсын, эшең бетмәгән. Безгә әби беләсең нәрсә дип әйтә иде. Хәтта менә шул дәрәҗәдә безнең әби бик яхшы, сүздә юк. Бик яхшы гаилә, сүздә юк. Әмма эшең беттеме әллә? Алысы бар, мин Камал апаңның өйдән юып кайт. Чөнки безнең малайлар, аның кызлары юк иде. Аның үзенең малайлары гына, малайларының да малайлары гына. Менә шундый. Без мин Камал апаның жорга тиеш булдыгызмы? Ну, без аны ярата идек. Ул бит безнең туган. Шәп малайлары җусын. Юк, менә аңлыйсызмы, эш бит менә ул билгеле без яраткан кешеләр, ә ул эш сиңа тик торырга ярамый. Менә син һәр вакытта мин аңлыйм хәзер каян килгән ул минем шундый борчылу. Мин бәлки минем теге КПД диләр бит инде, коэффициент полезной деятельности, бәлки ул минем юктадыр шул мизгелдә, әмма ну мин борчылып булса да торам. Ял итү менә таракан кебек ял итү дип әйтәләр бит менә. Бер нәрсә уйлап. Мин алай әйтә алам. Шуннан да мин менә әгәр дә беләсең мин кай вакытта менә шулай эшлим. Әгәр дә хәзер менә үземне нәрсә өчен рәхмәт әйтә алам, үземне нәрсә өчен мактый алам. Әгәр дә нидер бик зур, җитди эш эшләсәм, нидер бер зур чара үткән булса, һәм менә аннан соң киләсе көнгә, во-первых, иң беренче мин үземә бер тәмле бер алам ашарга. Яки бер ресторанга барып торам. Нә бу әйбәт нәрсә? Үзеңне награда да такая. Чөнки бүтән көннәрне мин бар ашыйм, ләкин теге минем
ярамый, сен белән ашама дигән сүз. Ә монда мин вообще ярама дигән рөхсәт итәм. Рәхәтләнеп башарга. Мин Лайык дип мин һәм менә рәхәтләнеп ярты көн рәхәтләнеп ята алам, телевизор карап ята алам. Молодец. Менә иш. Сөмбел, менә теге укуларда анда өйрәтәләр, анда бер эшләмәгән килеш тә син үзеңә шуны рөхсәт итәргә тиеш. Син булай да лаек. Син булай гына да ашый аласың аны. Аны теге аның өчен тауларны ишмишә. Тауны ишмәсәң дә ашасаң Бәйрәм ясап. Теге сервантта торган чокырларны алып бүген ишәргә кирәк. Без бит эрегеректән кунаклар килеш. Ләкин яны бүген ашарга ярамы, нигә бүген ишәргә ярамы? 30-40-50. Сөмбел, безнең дусларыбыз Смотри офтальмология клиникасыннан сиңа шундый сорау бирәсебез килә. Тормышка карашыңны үзгәрткән 3 вакыйга, я булмаса 3 фильм, я булмаса 3 китап, бәлки 3 шәхестер. Менә гомумән дөньяга карашың үзгәрткән. Менә шуннан соң минем тормышка карашым үзгәрде дигән. Бәлки вакыйга, 3 вакыйга. Менә китап дигәч, иң беренче хәзер күз алдыма нәрсә мин аны белмим, гомеремдә дә искә төшергәнем юк иде. Менә хәзер үземнең баламның бер 10 яшьтер инде, мәктәптә укыган чак искә төште. Королек, птичка певчая дигән китап бар иде безнең өйдә. Һәм менә шундагы мәхәббәт, алардагы мәхәббәт. Анда әле 2 томда иде. Беренче томында алар бергә калалар иде. Икенче томында бергә калмыйлар иде. Һәм менә шушы андагы тасвирланган нәрсәгә мин аны 10 яшьтә укыган мин белмим. Бәлки 12 булгандыр, белмим. Барыбер теге истә калган менә мәхәббәткә караш, менә һәм бәлки мин һаман да шундагы мәхәббәт көтәмдер, мин белмим. Менә шушы мәхәббәт тарихы минем өчен һаман да ниндидер үрнәк кебек, әкият кебек. Мин аны фильмында бик әллә нәрсә яратмыйм. Менә бу китап менә истә калган. Инде ниндидер вакыйгаларга килгәндә, менә әйттем бит, менә шушы КФИга кермичә культурага кергәнем, әлбәттә минем тормышымны бөтенләй менә шушы якка бурып җибәрде. Әгәр дә әйтәм ич, мин хәзер менә КФИдан узып китәм, мин еш уйлыйм. Сөмбел, әгәр дә син шунда кереп укыган булсаң, ничек булыр иде, нәрсә булыр иде? Гомумән җырлар идемме мин? Күп артистлар бит алар. Бәлки синең тагын бер дипломың булыр иде. Просто диплом. Тагын бер дипломың булыр. Син тегендә тагын әйләнеп кайтырды. Бәлки шулай булгандыр. Менә ансын әйтә алам. Һәм инде әлбәттә Мәскәү мине бик минем тормышымда бик зур роль уйный дип. Менә шушы 5-6-7 ел. Һәм иң беренче әлбәттә мөстәкыйльккә өйрәтте. Мин бит инде мин Казан кызы, минем әтәнем һәр вакытта янымда. Мин алар белән яшәдек. Мин монда чыгып киттем зур шәһәргә. Әлбәттә ирем янымда иде, ләкин барыбер ул минем өчен бик зур адым иде. Һәм Мәскәү менә бүгенге көндә дә ул мине җибәрми. Минем анда шундый күп әйбәт танышларым, дусларым. Мин анда мин Мәскәүне яратам дип әйтмим, ләкин мин аны барыбер үземнең теге авылыма кайткан. Кемнәр менә авылда? Мин сез авыллардан. Сезнең бит авылларыгыз бар. Ниме? Сез кайдыр барып барасыз, кайтасыз. Мин менә Казан һәм Мәскәү. Миңа чыннан син күрәсең, Мәскәүгә авылга кайтып килгән шикелле кайтып киләсең. Мин анда көненә генә барып килә алам. Миңа калса сиңа Мәскәү килешәдер. Сиңа килешә. Мин карап торам да сиңа, вот настолько сильно. Юкка гына түгел бу чыннан да. Һәм гомумән бу тормышта бер нәрсә дә юкка түгел. Мин ул фикерне 100% менә аның белән килешәм. Һәр бер танышу, һәр бер каядыр баруың, нәрсәдер өчендер менә мин анда барып анда яшәргә тиеш булганмын. Ул кешеләр белән танышырга тиеш булганмын. Без әле белмибез ничек тамамлана. Стив Джобсның әйтә бит, ул менә шушы нокталар бер-берсе белән бәйле булмаган нокталар, ничек аны үзенең компаниясеннан куып чыгарыр һәм башка. Ул әйтә, алар бөтенесе бер цепочкага алар тоташа һәм син аңлыйсың соңыннан
Әле ерте. Әле 40 кына сиңа, Сөмбел. Әле 40 кына. Әле Әне 40 синең кына. цепочкаңны тезәсе дә тезәсе. Алла бирсә. Шуннан да кызлар, мен әйтәм, Аллага шөкер, теге туган көннән соң берничә көн әзрәк шундый депрессия булып алды инде. Ләкин бүгенге көндә шуннан да бу фикер минем башта әйләнә барысы да әле. Әле менә яши генә башлаган. 40 яшьтә тормыш әле башлана гына. Әле инде мугҗизалар була. Зөлфия, алар буенча мастер. Менә бит инде карыйсың, нинди генә ситуациялар дип кешеләрне. Менә гаҗәпләнеп карыйсың, ничек була ала ул гомумән? Була ала. Менә китаптагыдан, кинодан да кызыграк була ала. Тормыш ул Язып куй, хыялларыңны язып куй шулай. Хыялларыңны, өметләреңне югалтма. Смотри клиникасы бөтен гаилә өчен заманча офтальмология үзәге. Смотри клиникасы сезнең күзләрегезнең сәламәтлеген кайгырта. Утыз, кырык, илле. Сөмбел, барлык хыялларың тормышка ашсын. Әле синең алдыңда бүтән ишекләр ачык минемчә. Синдә бүтән әйбер бар. Сиңа бар тик тәвәккәлләргә, алга атларга һәм үзеңә ялгышырга, хаталар ясарга. Үзеңә шушындый мөмкинлек бир, шуны рөхсәт ит үзеңә. Син шундый зур молодец, теге менә И шундый рәхмәт, депрессивный ситуация. Концерт алдыннан сез миңа шундый ни теге бирәсез. Тагын да Концертыңа да килербез алай. Вакыт бик аз калды, мин бик борчылам, чыннан да бик борчылам. Бәлки ул идеаль чыкмас, бәлки идеаль чыгыр. Идеаль дигән сүз юк. Ул ничек булса да, ул синеке булачак. Ул минеке булачак дигән. Алдан ук шулай кара син. Аннары инде икенче көнгә үзеңә тәмләп, ресторанга барып, Икенче көнгә эшләргә шалдым әле мин, өченче көнне. Ә мин нишләп тора уйлыйм, менә бу тапшыруны караганнан соң име. Сөмбелгә кемдер бик каты гашыйк булып. Миндә дә шундый фикер килде. Миндә Әле шундый яшәп фикер. Шулай булса кызларны сезгә әйтермен, ярыймы? уеңа чакырасың инде Алла Сөмбел. бирсен. Чөнки Вәгъдә Сөмбел итәм. сине менә монда Син итеп белмиләр соклангыч, минемчә. син искиткеч соклангыч, син бәхеткә лаеклы кеше. Син Алла бирсә, уже Алла бирсә. хәзердән үк молодец дип әйтәсе килә. Мин бит хәзер җылыйм, кызлар. Юк, син чынлап та молодец, син уже Жиларга да булдың. кирәк, килергә дә кирәк. Сиңа кемдер булырга кирәк түгел, син уже Рәхмәт, кемдер. Сөмбел. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт килгәнең сезгә, өчен. кызлар, мине шулай ихлас сөйләшкәнегез өчен. Чыннан да менә әйтәм, шундый миңа зур чара алдыннан миңа бәлки шул кирәк булгандыр. Хатын-кыз энергиясы. Әйе. Безне карап отырган тамашачылар да шушы энергияны тоюрлар дигән теләктә, синең концертыңда очрашырбыз дигән теләктә бүген саубуллашабыз. Безгә языгыз, лайклар куйгыз, колокольчиклар, нәрсә эшләр әле кызлар. Зинһар, безгә кирәк Комментарийлар. сезнең язган сүзләрегез. Һәм бәлки шәп кияүләр беләсездер языгыз. Менә шәп кияүләр дигәндән, менә безнең вакыт бармы білмейм. Менә таныштыру дигән әйбер, ул бит чыннан да булырга тиеш дип уйлыйм. Мин бер дә аңа каршы түгел. Чөнки менә кая танышасың, кайда танышасың. Кая хәзер Заманда түгел. Һәм ул бит бәлки берсе барып чыгыр, очрашырга кирәк, курыкмаска кирәк, шулай бит. Ул кешенең дуслары булырга мөмкин, туганнары булырга мөмкин. Мин теге уйлыйм инде, ул бар бит очраклы рәвештә әлбәттә булырга. Мин калса син бүген шундый ачылдың Сөмбел. Син вообще мине белмәгәнсең. Сине белмәгәнмен Сөмбел. Бездә бу кадәр белмәдек. Мин сине чынлап беләм. Хәзер менә концертта инде бүтәнчә миңа. Син шундый Сокланып башка күзлектән карыйбыз. Читтән караганда бик строгий хатын кебек име? Син ниндидер менә шундый җыелган, юкка барга борчылмый торган, шундый кешегә охшагансың. Әйтәм ич менә мин төрле кешедә бик шундый төрле фикерләр, төрле эмоциялар тудыра алам никтер, үзем дә белмим алай ни Син икәнен. искиткеч. Уңышлар сиңа, бәхетле бул. Концертларың Рәхмәт, яхшы булсын. рәхмәт. Обнимашки. Саубуллашабыз, күңелләшәбез. Концертлардан күрешербез.